Xeyirli günler. Biz 9-nчы Халыкара Сәләт яшьләр укыту форумына багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Сулейманов Тимур Җәүдәт улы, Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министры, Абдрахманова Айгөл Таһир кызы, Сәләт яшьләр үзәге директоры, Смирнов Игорь Владимирович, Сәләт яшьләр үзәге директоры урынбасары, Сәләтле җәй үзәге җитәкчесе һәм Галимова Венера Рәҗәп кызы, Сәләт үзәгенең бию юнәлеше буенча җитәкчесе. Дөрес әйттемме? Проект җитәкчесе бию буенча. Һәм без матбугат конференциясенә сүз биргәнче кунакларыбызга роликны карап үтик. Тимур Җәүдәтович, менә быелгы форумның үзенчәлекләре хакында сөйләп китсәгез иде һәм бәлки бераз тарихы хакында да җиткерсәгез. Һәм наш пресс-конференция идет на двух государственных языках. Вопросы можете задавать на русском языке и на татарском. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Дөрестән дә бу форумның саны 11-11-нче тапкыр. Без биләрдә форум форматында безнең традицион җыеныбызны үткәрәбез быел да президент ярдәме белән. Әмма дә ләкин без биләрдә шунда инде актив даими рәвештә 97-нче елдан башлап. 97-нче елда әгәр дә без 150-200 бала белән смена 2-3 көнлек смена чатырлы алан оештырган булсак, быел без инде 2 ай дәвамында анда үткән елны кебек үк төрле форматта заманча технологияләр кулланып, төрле юнәлешләрдә бик көчле остазларны чакырып, балалар өчен үзләрен табу мөмкинлеген, мәйданчыгын оештырабыз. Һәм без биләргә кайтабыз дип әйтәбез, чөнки биләр җирендә без борынгы борынгыдан килгән бәйләнешне тоябыз, сизәбез. Һәм ул шуңа күрә биләргә кайту дип атала безнең анда биләрдә оештырылган чаралар. Бу сәләтнең иң зур чараларының дип санала. Һәм гомумән республикада аның хәтле республикада гына түгел, хәзер вакытта Россиядә ул иң зур чатырлы алан дип әйтеп була. Һәм әгәр дә балаларга килгәндә әйтик, балалар өчен, мәктәп балалары өчен андый форматта Татарстандан башка беркемнең дә андый зур форматта шул юнәлешләрдә алан оештырганы юк иде.
Һәм шуңа күрә безнең коллегалар, федераль коллегалар, алар да менә безнең тәҗрибәбез белән кызыксынып, менә бер сменага айрым 300 кешелек төркем бала җибәрәләр. Үткән елны аларны катнаштырган идек. Һәм быел да дәвам итәбез. Бер смена ул лидерлык сменасы. Ялгышмасам шулай бит? Лидерлык сменасы. Менә шул сменада алар да катнашачак. Аның мәгънәсе, шул форумның мәгънәсе ул күп кырлы. Иң беренчедән ул әлбәттә шул урынның тарихи кыйммәте белән бәйле. Чөнки без анда кайтабыз, биләр, Болгар тарихын өйрәнәбез. Анда Шишмә суы да анда риваятләр дә шул җир белән бәйле. Һәм менә әлбәттә менә балаларга сөйләү, аларны өйрәтү һәм бу менә чынлап патриотик тәрбияләү минемчә. Икенчедән, ул әлбәттә уку программасы, чөнки ул да бик көчле. Һәм шул 5-7 көнлек смена кысаларында балалар үзләре өчен яңа өлкәләрдә танышу мөмкинлеген табалар. Анда һөнәр сменалары да бар, һөнәрчелек сменасы. Анда медиа белән бәйле смена. Анда IT белән бәйле смена, төрлесе. Һәм бәлки мәктәп программасында бик үк эштән танышып өлгермәгән балалар, алар менә шул 7 көндә кызыклы остазлар белән аралашып, менә яңа үзләре өчен яңа бер тармакка кызыксыну, аларның хисләре, тармакта кызыксыну хисләре уянырга мөмкин. Шулай да булгалый. Һәм аннары инде мәктәптә яңа белем алырга, күбрәк яңа белемгә дә тартыла башлый. Өченчесе, ул әлбәттә яңа дуслар. Чөнки биләр форум ул һәр вакыт хәрәкәт. Һәм балалар анда барып үзләрен дә күрсәтә ала. Сәхнәгә чыгып, кемдер беренче тапкыр, ул зур сәхнә, меңләгән аудиториясенә карый. Һәм икенчедән башкаларны да күрү. Анда балалар бөтен районнардан һәм кемдер үзләре өчен менә чын дуслыкны анда таба. Һәм безнең андый мисаллар бик күп, Аллага шөкер. Һәм сәләтнең идеясе дә шунда, сәләтле һәм белемгә омтылган балаларны бер-берсе белән таныштыру һәм остазлар әлбәттә. Аннары сәләтнең миссиясе ул татар теле өчен мөхит булдыру. Шуңа күрә менә кемдер әйбәтрәк сөйли татарча, кемдер аңлый гына, алай ук белми татарча камил дәрәҗәдә, камил рәвештә сөйләми торган балалар да шактый. Аеруча башка төбәкләрдән килгән балалар. Алар менә шул мөхиткә кирип, әлбәттә, аларның телгә карата кызыксыну хисләре уяна башлый. Алар сәләт җырларын көндә тыңлап, аларны аннары җырлый башлый, һәм җырлый башлаганнан соң гына инде таныш булмаган сүзләрне аннары бер-берсеннән сорап, яңа сүзләр өйрәнә башлый. Һәм балалар өчен ул бик көчле мотивация. Менә кичә безнең бик матур чара милли китапханәдә узган иде Фәрит Хәйруллович белән. Һәм Фәрит Хәйруллович та сәхнәдән менә мин 45 яшькә кадәр татарча белми идем дип әйткән иде. Верховный Советта аның башлыгы булгач, кирәклеген, бу көчле мотивация, көчле стимул булды аның өчен. Һәм инде көзге алдыннан китаплар укып, белмәгән сүзләрнең тәрҗемәсен карап, менә шулай татарчаны өйрәнә башлады. Һәм безнең дә андый мисаллар күп. Балалар
біз биттегі татар балаларын ғана түгел, башка милләт балаларын да алабыз, мында андый критерий юк. Хәтта бик начар аңлый торганда татарча белмәгән балалар да килеп катнаша, ләкин аннары әйе син килә аласың. 10-нчы класста килдең, 11-не бетергәч шулай бит сәләткә барасың килә. Аның өчен тел кирәк әйдәман булып килергә телисең икән. Менә теге атнада, узган атнада миңа Айгыр сөйләгән иде бер кызыклы бер шундай хәл, күренеш булган бер бала белән, бала түгел инде ул, әйдәман булып барырга теләгән актив сәлкеш. Ләкин татарчасы булмагач бара алмады әйдәман булып. Белмим, бәлки икенче рольдә катнашырдыр быел. Шуңа күрә менә 4-нчесе ул әлбәттә тел, татар теле. Һәм быел ул безнең Татарстанда информацион технологияләр елы, һәм һәр елны барыбер бар үзенчә бер төп тема. Һәм менә быел шул форумның темасы, төп темасы ул информацион технологияләр, балаларны IT белән таныштыру, менә шул миссиядә әлбәттә бик көчле. Менә кыскасы шулайдыр. Әгәр дә сораулар булса, бик җавап бирермен. Если будут вопросы, с удовольствием отвечу. Если будут вопросы, ну, наверное, все переводить, что я сказал, я не буду на русский язык, да, просто для того, чтобы не дублировать, оставлю возможность вам задать вопрос конкретно, предметно, может быть, по этому году, для тех, кто не понял, о чем я говорил. Вот рассказал об истории форума «Совет», как он зарождался с 1997 года, с небольшой смены на 200 детей, которые жили в палатках, и вырос сейчас в большой форум, который продолжается не 2-3 дня, как в 1997 году, а который идет 6 смен, это 2 месяца фактически. И на каждом форуме там 1500 человек участвуют, дети, вожатые и так далее. Вот такой масштаб. И обозначил 4 задачи. Одна задача – связь с историей. Раз мы туда приезжаем, знать историю Татарстана, историю Волжской Булгарии, историю Беляр, Булгар, Сувар, других городов. Это есть патриотическое воспитание, понимать, что мы не просто, должны быть активными, инициативными, а все-таки понимать, что мы продолжаем большую историю, которая вот на этой земле за много веков до нас была, поэтому знать историю. Вторая задача – это, конечно, среда, которая развивающая, образовательная среда, информационные технологии, направление, творческое направление, разные направления. Третья задача – это дружба, чтобы ребята дружили, знакомились, потому что это очень важная, ключевая задача вообще летних лагерей и этого форума как пример. Это дать возможность подростку оказаться в новой для себя среде, не в школьной, а в новой, и получить опыт успеха. Когда он вышел на сцену, он спел, может быть, не идеально, но ему аплодируют 1000 детей, которые там находятся. Это вселяет в тебя уверенность. Знакомства, встречи. И все этому способствует. Это и проживание в палатках, это и каждый день разные мероприятия, то есть возможность себя проявлять по-разному со сверстниками и чуть старше тебя вожатые, которые твои кураторы. Ну и, конечно, четвертое, я бы сказал, что это можно с этой задачей завершить, а можно ее назвать нулевой. Да, это все, что связано с татарским языком, это создать среду, в которой татарский язык живет, и попав в которую, даже не зная языка, ты оказываешься в состоянии заинтересованном в том, чтобы его узнать лучше. Потому что такие модные, классные песни звучат, которые все поют. И ты тоже поешь, но, может быть, не понимаешь пока смысл этих слов, но ты их повторяешь. Да? Когда вечерние мероприятия, и там КВНовская шутка звучит на татарском языке, все смеются.
и ты тоже смеешься за компанию, хочется понимать, да. А потом, когда ты возвращаешься домой и понимаешь, что закончил 10 или 11 класс, а хочется в Салят еще, а чтобы поехать в Салят, уже будучи студентом, нужно знать язык, потому что должен быть вожатым, а это обязательное требование. Каким бы ты талантливым ни был, хочешь быть вожатым, надо знать татарский язык. Потому что это, ну, как бы вот задача, миссия Салят сделать так, чтобы там язык жил, татарский развивался. Поэтому это, ну, среда там, двуязычия, мы стараемся иностранный язык тоже туда добавлять, но 100% там, в которой комфортно себя чувствует молодой человек и возвращается, желая знать татарский язык, как пример Фарид Хайрулович, для которого мотиватором, да, и стал вот в 45 лет, когда он возглавил Верховный Совет, и он рассказывал, вчера делился вот этими воспоминаниями, как учил перед зеркалом, читал произведения татарских авторов и, не понимая слова, просил перевод. Вот здесь та же самая история. Возвращайся, мы хотим еще, хотим снова, но ценность татарского языка там, она, конечно, базовая. Вот как-то так. Рахмет. Шираттагы сурауга Айгүл. Сезгә әйтеп китсәгез иде, менә быел катнашучыларга куркынычсызлык мәсьәләләре, иминлек ничек тудырылачак балаларга? Барызга да хәерле көн, бик зур рәхмәт. Безнең эшчәнлегебезне яктырткан өчен һәм барлык әти-әниләргә, балаларга безнең форумыбыз турында җиткергәнегез өчен. Әлбәттә, куркынычсызлык таләпләре безнең өчен аерым игътибарга лаек. Нинди генә аланны алсак та һәм нәкъ менә шушы форумны алсак, ул тагын да икеләтә югары приоритетлы мәсьәлә. Чөнки әти-әни безгә балаларын нәкъ менә шушы 6-7 көнгә курыкмыйча ышанып тапшыралар һәм әлбәттә без балаларның һәм гомумән балаларның гына түгел, форумда катнашкан һәрбер кешенең куркынычсызлыгына җавап тотабыз һәм шушы мәсьәләләрдә без Ичке эшләр министрлыгы, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белән Роспотребнадзор белән берлектә үзебезнең эшчәнлегебезне алып барабыз, алар белән киңәшләшәбез һәм аларның таләпләренә буйсынабыз, тулайым буйсынабыз дип әйтсәк тә була, чөнки бу төп түгел нормативлар, төп түгел документлар һәм алар белгечләр, алар беләләр ничек балаларны көн дәвамында аларның көн тәртипләрен төзергә кирәк икәнен, периметр мәсьәләләре һәм башкалар. Әйтик, быел гына мәсәлән 1 июньнән Ичке эшләр министрлыгының таләпләре дә үзгәрә һәм шулай ук гадәттән тыш хәлләр министрлыгы чатырлы аланнар өчен үзләренең таләпләрен үзгәртә һәм шушы таләпләргә без шулай ук күз дә салырбыз һәм аны эшкә дә алачакбыз. Әйтик, мәсәлән, быелны яңалык буларак ковид чикләүләре бераз гына салына һәм менә мәсәлән безнең балалар, Тимур Җәүдәтович әйтеп узганча, безнең төп мәсьәлә ул әлбәттә балаларны тарих белән таныштыру, менә шушы Биләр җирлеге белән таныштыру һәм аларга күрсәтү. Менә Биләр ул әлбәттә форум мәйданчыгы гына түгел, ул Изге Чишмә, Хуҗалар тауы һәм нәкъ менә 2 ел балаларның анда чыгу мөмкинлеге юк иде, килгәндә һәм киткәндә генә, быелдан башлап без балаларны экскурсияларга һәм Биләр шәһәрчегенә чыгара алачакбыз, Изге Чишмәгә, Әйдаманнар белән берлектә, әлбәттә. Инде шулай ук контурга килгәндә ул ябык булачак, чөнки ковидтан кала балаларның иминлеге шулай ук безнең өчен актуаль һәм шушы күзлектән карап без инде катнашчыларны рәсми рәвештә теркибез һәм барлык катнашчыларның һәрбер кешенең исемен без беләбез, кем хәзерге вакытта территорияда, нәкъ менә шушы секундта ничә бала, ничә оештыручы, ничә әйдаман, нинди остазлар, нинди укытучылар. Укытучыларга килгәндә, алар быелдан башлап бүтән смена вакытында да яшәмәскә дә мөмкиннәр. Беренче көнне яисә өченче көнне генә катнаша алалар. Шуның белән берлектә менә ПЦР яисә экспресс-тест алар өчен таләп буларак кала бу елны. Һәм инде барлык булган нормаларга без әлбәттә буйсынабыз һәм аларны
аларга өстенлек бирәбез, чөнки инде балалар өчен без җаваплы. Һәм менә бу куркынычсызлыгы дигәндә беренче мәсьәлә, икенче мәсьәлә балаларның иминлеге һәм куркынычсызлыгы дигәндә ул аларның психологик сәламәтлеге һәм шушы мәсьәләгә дә без зур игътибар бирәбез, әлбәттә, чөнки балалар төркемгә формалаша, төркемдә аларның әйдаманнары бар, аларның үзара булган мөнәсәбәтләрен, кичке чаралар ничек уза, балалар анда ничек катнаша, уку-укыту процессларында һәрбер бала нинди юнәлешне сайлый, җәмчекләр ничек уза һәм башка мәсьәләләр, әлбәттә, балаларның эмоциональ һәм психологик сәламәтлегенә бәйле һәм шуңа карата без ел дәвамында әйтик әйдаманнарны әзерлибез, алар өчен махсус күнекмәләр бар, алар өчен махсус дәресләр, мастер-класслар оештырыла һәм бу да икенче мәсьәлә буларак безнең өчен бик актуаль һәм без аны һәр даим күз алдында тотабыз һәм шуңа карап, шуңа нигезләнеп, әлбәттә, программаны да төзибез һәм көн тәртибен дә шуннан чыгып карыйбыз. Менә иминлек һәм куркынычсызлык дигәндә менә шундый мәсьәләләр. Әти-әниләр курыкмаска мөмкин, чөнки һәрвакыт әйдаманнар әти-әниләр белән элемтәдә балаларның нинди хәлдә икәнен һәрвакыт алар күрсәтә алалар, фотолар да җибәрәләр, төрле чатлар да булдырыла. Шулай ук безнең Җанлы сәләт дигән проект бар. Көн саен без туры эфирга чыгабыз һәм үзебезнең яшәвебезне яктыртабыз. Форумда катнаша алмаган балалар өчен, әти-әниләр өчен аеруча алар карый алалар, ничек балалары яши, нинди шартларда, нинди чаралар уздырыла, нинди мастер-класслар оештырыла һәм башкалар. Һәм шулай ук безнең сайтыбыз бар, анда без һәрвакыт ачык, нинди сораулар булса да без тыгыз элемтәдә барлык катнашучылар, әти-әниләр белән безнең социаль челтәрләребез эшли, сәләт йортында булган телефон һәрвакыт элемтәдә, шуңа күрә курыкмасагыз да була. Рәхмәт. Рәхмәт. Чираттагы сорау Игорь Владимирович әйтеп китсәгез иде, кемнәр катнашачак, кемнәр чакырыла бу хакта? Хәерле көн. Традицион рәвештә безнең форумнарда республикабызның барлык районнары һәм шәһәрләреннән балалар катнашалар. Аларның саны традицион рәвештә һәр елдагыча һәр форумда 1000-гә якын һәм аларны нәкъ менә безгә районнардан мәгариф бүлекчәләренең җитәкчеләре бергәләп авыллардан һәм район үзәкләреннән булган мәктәпләр белән туплап җибәрәләр. Аларның булган казанышлары ярдәмендә аларны сайлап алып, ягъни форумга килгән һәр бала, аның үзенең портфолиосы бар һәм әлеге казанышлары ярдәмендә ул безнең форумнарга эләгә. Форумнарда катнашучыларның категорияләре дә төрле. Кайбер форумнарда ул аларның яшь аралыгына бәйле, кичерәк яшьтәге балалар өчен. Кайбер форумнарда киресенчә улракларда катнаша, мәсәлән, икенче сменабызда безнең берничә категория студент та бар. Соңгы 3 форумыбызда безнең районда актив булган яшьләр, шул исәптән Бөтен Россия мәктәп укучылары хәрәкәте балалары да катнашып килә. Һәм әлбәттә, шуны да әйтеп китәргә кирәк, узган елда инде без бу юнәлештә эшләгән идек, бу елны күбрәк эшлибез, ул да булса төбәкләр белән һәр даим безнең эш барачак. Сменаларыбызның 4-нчесендә һәм 6-нчыларында төбәкләргә аерым зур игътибар бирелә. Гомум күләмдә ул 500 кешедән артып китәчәк һәм якынча 30 Рәсәй төбәген үз эченә алачак. Күбесенчә ул әлбәттә ПФО, ләкин шулай да башка регионнардан да килгән балалар әлбәттә булачак. Һәм катнашучыларны әйткәнемчә инде районнардан туплыйлар, регионнардан, шулай ук аерым игътибар бирелә безнең төбәк сәләт клубларына, ягъни форумның 4-нче сменасында безнең катнаша 20 сәләт клубы, ул безнең сәләт хәрәкәтенең, сәләт оешмасының активлыгын ел дәвамында төрле районнарда һәм мәктәпләрдә алып барган укучыларыбыз, аларның саны шулай ук 300-дән артык. Һәм менә шушы 6 смена дәвамында безнең балалар, инде әйтеп киткәнчә, укырга өйрәнәчәк, укыячаклар, аралашачаклар һәм аларның төрле җирләрдән булуы нәкъ менә шушы зур максатны ирешүгә ярдәм итәчәк. Шуны да әйтеп китәргә кирәк, безнең аерым әлеге сменалар арасында катнашучылар буенча бүлеп әйтсәк була, икенче сменабызны, иҗат биләр форумны, әлеге форумга безнең
гаризалар ачык рәвештә кабул ителде. Ягъни һәр теләгән бала яисә һәр теләгән группа, коллектив үзләренең иҗат җимешләрен беркетеп, казанышларын беркетеп безнең сайтыбызга куя алдылар. Үзләренең номерларын һәм аларны әлбәттә безнең экспертларыбыз сайлап алачак һәм менә Arts Bilar форумда әле тулырак та әйтеп китерделәр. Катнашучылар елдагыча үзләренең казанышлары белән аерылып торачак. Яшьләре без 12 яшьтән алырга тырышабыз, аннан да төшмибез. Чөнки үзегез беләсез, чатырлы аланнарда куркынычсызлык кагыйдәләре турында инде әйтеп әйтеп китте. Кыскача гына менә катнашучылар турында шулайрак. Рәхмәт. Рәхмәт. Венера Галимова, сезгә сүз бирәбез. Arts Bilar форум бию юнәлеше җитәкчесе нәрсә булачак? Бу беренче тапкырмы? Һәм сез нәрсәгә өйрәтәчәксез балаларны? Биюгә, аңлаганча инде. Хайрлы Кенер, всем добрый день. Я являюсь представителем танцевального направления Arts Bilar Forum, но расскажу, наверное, в целом о нашем форуме. Он действительно отличается от других направлений. Наш форум проводится в этом году 5-й год, и каждый год мы стараемся привносить что-то новое, интересное, чтобы постоянным участникам также было интересно из года в год приезжать, получать новые знания, участвовать в новых проектах творческих. И на Arts Bilar Forum действительно открытая форма заявок. Туда может податься абсолютно любой коллектив, который занимается музыкой, танцем и театром, театральным искусством, и также принимать индивидуальные заявки в возрасте от 12 до 22 лет. У нас есть 3 направления, как я уже сказала, это танец, музыка, театр. У каждого направления есть свой руководитель. Руководителем музыкального направления является Зарина Вильданова, руководителем театрального направления Лилия Нурель, и вот танцевальным направлением руководителем являюсь я. Особенность этого форума в том, что в каждом направлении у нас работают 3 лаборатории творческие, на протяжении итогом которых является некий творческий продукт. Дети в первый день они проходят такой отбор-кастинг, да, и каждый эксперт набирает себе команду, с которой непосредственно работает на протяжении 5 дней и уже в конечном эскиз какой-то работы. Это либо спектакль, это музыкальный продукт, танцевальный перформанс. Все, в принципе, разнообразно, но единственное, что у нас тема является работа с национальной идентичностью, с национальным творчеством, с искусством, с музыкой, с фольклором. Это такой новый взгляд на привычные для нас, в первую очередь, да, сказки, музыкальный материал, стихотворения. И руководителями являются эксперты, приглашенные эксперты, которые являются лидерами в данных направлениях Республики и России. Дети, у них, допустим, не получается, да, попасть в команду экспертов, для них созданы специальные образовательные программы по разным направлениям. Это более 40 мастер-классов танцевальной, музыкальной, театральной направленности. Каждый день они получают именно новые знания. Мы стараемся составить программу так, чтобы дети получили максимальное представление о том направлении, каким они занимаются. Если говорить об именах, это представители-финалисты проекта «Голос», такие как Эльмира Калимуллина, обладатель «Золотой маски» Нурбек Батулла, хореограф танца на ТНТ Анна Дельцова. И также специальным гостем в этом году у нас станет Александр Головин, актер кино, театра, и будет большая общая творческая встреча для всех участников форума. В целом, я считаю, могу сказать смело, что Arts Bilar Forum является пространством для свободного творчества, где люди, дети друг с другом общаются. Мы полностью отказались от конкурса, то есть у нас нет никакого соревновательного момента, это тоже важный момент. Вот. И если говорить уже о новшествах этого года, мы создали специальную программу для руководителей коллективов, которые приезжают с детьми. Это отдельная программа, которая направлена на педагогику, психологию, режиссура. Это то, что будет интересно и музыкантам, и танцовщикам, и театралам. Если вкратце, то вот. Рахмат, спасибо. Сұраулар бар ма? Ай.
Хәерле көн, Татар информ Гүлсә Ибраһимова. Менә әйттегез бит инде, татар телендә сөйләшү өчен ул сәләт, ул мөхит дидек, әйеме? Әмма анда шул ук вакытта татар телен камил дәрәҗәдә белмәгән балалар да килә. Без бит инде аңлыйбыз, менә шул ук төркемдә бер генә русча сөйләшүче бала булса да, калган төркем автоматик рәвештә рус теленә күчә. Ул барыбер бит инде тел мәсьәләсен какшата. Нишләп сез кертмисез менә катгый кагыйдә менә бары тик татар телендәге балалар килү өчен дип? Андый да лагерьлар бар Татарстанда. Андый да бар. Кем татарча белә, менә татарча гына һәм татар телен белгән балалар гына шул лагерьда катнаша дигән форматта андый да мәйданчыклар бар. Ләкин сәләтнең теге миссиясе, идеясе ул теге татарча белгән балалар өчен генә шундый ябык бер мәйданчык ясауда түгел. Без бит аңлыйбыз, ул бүгенге көн ул ачык дөнья. Һәм без дә көн дәвамында татарча белгән балалар белән, яшьләр белән аралашабыз, белмәгән балалар белән дә, кешеләр белән дә аралашабыз. Кем татарча белә, ул алай да белә. Шулай бит ул. Ул бит 7 көндә бер теге татарча гына сөйләшсә, аның татарчасы да артмый. Аның тел белү дәрәҗәсе белән бер нәрсә дә булмый. Ну, килдек, аралаштык, таныштык, кайттык. Тел өчен яңа кешеләр, татар теле белән кызыксынучылар саны артмаячак. Монда ул бик ошаган табигый ситуациягә. Менә табигый ситуация, татарчасы да, кемдер татарча белә, кемдер белми. Менә алар бергә очраштылар. Бергә 7 көн дәвамында нинди форматта булырга мөмкин? Менә бу мөхит, бу урын. Менә сәләт шундый мисал, шундый үрнәк. То есть вопрос касается того, почему вы берете тех, кто не знает татарский язык. Возьмите только тех, кто знает татарский язык, чтобы вот только они участвовали, и тогда вот все будут разговаривать на татарском языке. Я говорю о том, что есть и такие там площадки, но все-таки задача наша не в том, чтобы вместе собрались те, кто знают татарский язык, и просто поговорили друг с другом, а потом вернулись домой и, собственно говоря, снова оказались в среде естественной, да, где есть и татарский, и русский язык. Но за эти 7 дней у них ни уровень татарского языка не вырастет. Но может вырасти, конечно, если это лингвистическая смена, если это будущие лингвисты, филологи, да, это понятно. Но если мы говорим о салят, то у салят, то есть формат лагерей салят, он не такой. Он максимально приближен к естественным условиям, где есть и те, кто знают, и те, кто не знают. Вместе с тем создана среда, в которой знания являются очень высокой ценностью, поэтому едут туда те, кто ходит и на занятия, и стремятся как-то себя показать, проявить. И в то же время, благодаря тому, что вожатые знают в совершенстве 2 языка, да, и благодаря тому, что есть насыщенная вечерняя программа, вечерние мероприятия, создается среда, в которой татарский язык является не фактором ограничивающим, а татарский язык становится ценностью, к которой ты стремишься, и ты понимаешь. Если ты знаешь хорошо татарский язык, думаешь: о, круто, я все понимаю, я знаю, я участвую. А не знаешь, ты хочешь его знать. Но это не история, когда в тебя татарский язык, то есть насильно тебя заставляют его, ты оказался, или ты оказался в среде, в которой татарский язык является просто неким обязательным атрибутом. Да, поэтому нет, это все-таки формат другой, тоньше. Все не так, не черное и белое. То есть, и к тому же отрезать тех ребят, которые сейчас не знают татарского языка, например, понимают, что их взять и говорить: молчите? Нет. А если он не знает татарский язык, потому что он не татарин, например, но у него есть желание и стремление
Он хочет оказаться в среде, где он мог бы что-то выучить на татарском языке. Ну, то есть это тоже, поэтому это и есть пространство возможностей и для татарского языка, и для того, кто хотел бы татарский выучить. Ну, бала барбар җидекендә дә нәрсә өйрәнә бит инде татар теле. Абсолютно. Шуңа күрә нәрсәгә татар теллегенә алырга, татар теллеләрне генә алырга. Ул Ә алар өчен ул- дә үзгәрми бу. Юк. Мин бит әйтәм, кызыксыну үзгәрми, белү дәрәҗәсе үзгәрми. Уровень знания языка за 7 дней, конечно, не поменяется. Но сформируется интерес, сформируется желание, сформируется мотивация. Вот, Ну, я, например, не знал татарского языка от слова совсем до 5 лет. Ну, так получилось, что мне повезло, что я с 7 лет сначала просто там вот где-то посещал мероприятия салят, а вот уже с 10-12 лет постоянно участвовал. Пожалуйста. И вот благодаря этому я, собственно говоря, потом в 9 классе хотел поступить на татфак, потому что хотел татарский язык, ну, там в другой олимпиаде принял участие, в другое немножко направление пошел. Но потому что там сформировался интерес и желание к татарскому языку. За 7 дней это реально сделать. Интерес сформировать для ребенка. Это очень сильное впечатление оставляет лагерь. Например, сіздің лагерьларда катнашканыгыз бармы? Юк, менә мин әйтергә телим, әгәр дә ул ябык мөхит булса, ул бит инде анда эләгү теләге дә мотивация булачак татар телен Шулай, өйрәнүгә. менә бит 1800 гариза. 1800 гариза. Шул сменага анда 600 генә ялгышмасам. 3 бер урынга 3 кеше. Кайбер лагерьларга 4-5 кеше конкурс. Шуңа күрә алар менә теләп, бик телиләр. Но керү критерия, бар, әйтик, Раушан аланы бар. 23 алан, 22 быел? 22 алан, менә бу җәйдә булачак. 22 смены будет в этом году. Есть смена, где татарский язык является одним из критериев входных. Салят Раушан. Ну, то есть там много татарского языка и в программе, и везде. Вот. Но во всех остальных главный критерий – это готовность к тому, что татарского языка будет много, и желание изучать, узнавать больше о татарском языке, на татарском языке общение вести. Это критерий входной. Поэтому вот это и есть, критерий. Но по принципу знаешь, не знаешь, соберемся мы 100 человек, которые знают шикарный татарский язык, и будем разговаривать друг с другом просто на татарском языке. Такого профиля можно сделать смену. Например, по теме журналистики на татарском языке. Да? 100 кешене, журналистларны җыеп, һәм махсус менә шул темага теге балалар белән әйтик шул ук алтын каләм 2.0 форматында менә кемнең татар теле камил дәрәҗәдә аларны җыеп һәм махсус конкрет узкопрофильле бер юнәлештә алып бару. Кайда дөрестән дә татар теле ул мөһим бик инструмент булып тора. Һәм шул юнәлештәге филологларны. Ну а так, от того, что собрались 100 человек и потом разъехались, но будет ощущение, что да, мы собрались и вот есть какая-то площадка на 7 дней, который татарский язык, 100%. Монда бераз башкачарак әйтә бугай ул. Әгәр дә шушындый шик булса, аңлавымча, монда керергә теләүче кешеләрдә мотивация уяныр Менә иде. Раушанда бар шулай. киләчәктә. Раушанда бар, шундай алан бар. Ул Раушанда. башка аланнар белән дә шулай ук эшләячәк менә бу система. Менә аларның мәсәлән шик куйдык да, татар телен белүче генә балалар килә. Шул вакытта алар бит инде кайталар да сөйлиләр үзенең яшьтәшләренә, шул рус балаларына. Менә шундый анда Безнең беләсезме нинди критерий бар? Безнең беләсезме нинди критерий? Без әле шул системаны ясап бетермәдек электрон форматта. Кем 2-нче, 3-нче, 4-нче тапкыр килә сәләткә, менә аларның татар телен белү дәрәҗәсе үсәргә тиеш. Әгәр дә шул менә шул бер бурыч булып тора, әлегә андый система булдыру бурычы тора. Без үзебез алдында андый бурычны куйдык. Кемдер килә, ошады, 2-нче тапкыр килергә телисең икән, күрсәт, менә үстеме, юкмы менә ел дәвамында синең татар телен белү дәрәҗәң. Ниндидер экзамен формасында булырга Бәлки собеседование форматында булырга да мөмкин. Аны уйлап бетерергә кирәк.
проформа гына түгел, не просто галочки там, не просто тест. Шуннан да объектив булсын өчен. Ансын белән ризалашам 100%. Шуңа күрә без менә андый бурычны куйдык да. Менә Алайса- тикшерергә кая мотивация үстеме, юкмы? Чөнки без аны беләбез. Безгә килгән кешеләрдән, әйдәманнардан, балалардан һәм үзебез күреп торабыз. Но объектив, менә глобаль рәвештә аны алып барыр өчен системалы рәвештә әлбәттә ул куелачак. Ул бурыч Менә бар. бүгенге көндә мәсәлән шундый шик булса, күпмегә балалар саны кимер иде, катнашучылар саны? Минемчә кимрәк булмас. Әгәр дә, то есть, менә нинди шик турында мин әйтәм. Татар телен генә өйрәнү, татар телен белү. Татар телен белү, Шиге белү татар- нәрсә соң ул белү? татар Менә мин телендә татар генә телен беләмме, аралашу, юкмы? Татар телендә генә аралашу шиге куелса, балалар катнашучылар саны күпмегә кимер иде? Белмим, мин андай, миндә андай мәгълүмат юк. Әйтә алмыйм. Ләкин әгәр дә критерий буларак синең татар телен менә шул ел дәвамында никадәр үсте дигән критерийны без булдырсак, һәм аны дөрес итеп, объектив рәвештә аны күзәтеп торсак, минемчә ул әйбәт критерий һәм сан әзрәк булмастыр дип уйлыйм. Чөнки әлегә конкурс ул зур. Әзрәкме, кимрәк буламы, юкмы? Ну, әйдәгез, без менә шул бурыч итеп үзебезгә алыйк һәм тикшереп карыйк конкурс. Хәзерге вакытта, чөнки конкурс бик зур. Сез статистика алып бармыйсызмы диюм инде. Алып барабыз статистика. Ну, гаризалар саны статистикасын, катнашучылар статистикасын, ансын алып барабыз. Кайбер аланнарга әйткәнемчә 5 кеше бер урынга конкурс. Һәм ул стабиль бик зур. Но анда критерий, менә белү һәм белү дәрәҗәсе критерий юк андай. Теләк критерий бар. Татар телен белү критерий. Аны ул бик тонкий, бик шундый мәсьәлә. Жестко ставить, считаю, что неправильно. Критерий знания языка, стремление, да, но условия смотреть, насколько у тебя вырос язык за год, например, да, чтобы повторить. Конечно, это важно, потому что это цель, чтобы ребенок, который попал, он помимо самореализации личностной, конечно, чтобы у него было стремление и желание учить татарский язык, который будет проявляться, но что в течение года он будет стараться, чтобы потом попасть снова, например. Тагын шартлар турында да әйтеп узсагыз иде, чөнки кайбер ата-аналардан ишеткәнем булды, балалар өчен яшәү шартлары начар дип, дигәндә урамга йөриләр, салкын су дип, менә шундый әйберләр инде. Менә ул Урамга йөриләр, черки оча, ул табигатьтә кырмыскалар да бар, никтер кырда. Менә гомумән яшәү шартлары турында Мин ата-аналарда җавап күз алда булсын өчен. Сезнең беренче сорауга өстәмә итеп кенә әйтеп узасы килә, теге нәтиҗә буларак түгел, шушы сезнең соравыгызга җавап буларак, менә кечкенә балалар, алар әйтик 1 яшькә кадәр, 11 айга кадәр йөрмиләр. Һәм әгәр дә алар йөрмиләр икән һәм йөрергә маташмасалар да, алар беркайчан да йөреп китмәячәк. Һәм без әйтәбез икән балаларга, сез йөри белмисез, сез йөрмәгез идәннән, сез менә кроватьта гына ятып торыгыз. Аннан соң балалар ничек инде йөрергә, өйрәнергә тиешләр. Анда нинди сулар туарга тиеш, нәкъ менә бөтен балалар йөри башласын, уйный башласын һәм башкалар. Һәм бу шулай ук табигый мәсьәлә. Бүгенге көндә безнең җәмгыятьтә әлбәттә телне системалы рәвештә өйрәнер өчен һәм шушы телгә карата мөнәсәбәт үзгәрсен өчен, шушы телдә балалар күбрәк аралаша башласын, фәндә ачылышлар булсын өчен әлбәттә шушы тел дөньясын ачып күрсәтергә кирәк. Нәрсә ул татар теле? Нинди телебез бай һәм аның белән нишләп була? Шушы телдә заманча җырлар язып буламы? Була. Менә шундый мисал кайда бар? Әйтик, сәләттә бар. Һәм аны әгәр дә без күрсәтмәсәк, шушы балалар саны берничек тә үсмәячәк. Менә бу җавап. Һәм инде шартларга килгәндә, нәкъ менә форум шартларына килгәндә 97 елда җыеннан башлаган идек. Бүгенге көндә әлбәттә яшәү шартлары балалар өчен бик уңай дисәк тә була, чөнки Рәсәйдә әле андый
чатырлы ярым стационар дисәк тә була форум юк. Андый алан юк. Балалар чатырларда торалар. Шушы чатырлар зур. Чатырлар эчендә кроватлар, кровать өстендә махсус матрас, аннары әле тагын спальник бар. Һәм балалар җылы, яхшы кроватларда йоклыйлар. Әйтик, аларның юыну шартларына килгәндә кайнар суда бар, салкын суда бар, заманча без ничек күз алдына китерәбез? Әйтик, менә мәсәлән, юыну бүлмәләрен алар шундый ук, менә душлар да, юыну бүлмәләре дә, алар барысы да каралган һәм бар. Ашау шартларына килгәндә 5 тапкыр балаларны ашаталар, бик тәмле, бик сыйфатлы һәм менә анда стационар ашау пешерү кухнясы бар, нәкъ шунда пешерәләр, нәкъ шунда көн саен яңа продуктларны алып киләләр. Әгәр дә уку-укыту чатырларын карасак, алар шулай ук төрле безнең республикада кайбер стационар аланнарда да шундый шартлар юк, чөнки һәрбер чатырда, зур чатырда кондиционерлар бар, салкын икән, җылы һава кушабыз, җылы һава икән, эссе икән, салкынын кушабыз. Шундый шартларда балалар укыйлар. Һәм әлбәттә форум мәйданчыгында башка объектлар да бар, әйтик, атынгычлар бар һәм балалар үзара аралашыр өчен, шәмчекләр үткәрер өчен махсус анда беседкалар һәм башкалары бар. Һәм әгәр дә спорт карасак, спорт чараларына карасак, махсус спорт кырлары бар, барлык инвентарь бар. Сәхнә дисәк, заманча технологиялар белән ясалган зур сәхнә бар. Барлык шартлар да тудырылган. Килегез, карагыз быелны, бәлки махсус бер чараларга килеп булыр. Очрашуларга. Бер форумга надзор белән сөйләшеп, Әйе. махсус аккредитация ясап, күрсәтик эштән. Планлаштырып куербыз, рәхмәт. Рәхмәт. Сораулар кем булса без төгәлибез матбугат конференциясын. Безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә. Вакытыбыз төгәлләнеп килә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт.